الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бөтен галәмне юктан бар кылучы, тәрбия кылучы Раббыбыз Субханаһу ва Таалагә хәмд сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, мубарак булсын җомга көннәребез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә Коръәндә әйтә: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: Эй үзенә, үзләренә каршы барган, өммәтен изгән колларым, Аллаһ Субханаһу ва Тааляның өммәтеннән, Аллаһ Тааляның рәхмәтеннән бер кайчан да өммәтегезне измәгез, диде. Инна Аллаһа ягъфиру зунуба джамиа. Дөреслектә Аллаһ Субханаһу ва Тааля барча гөнаһларны гафу кыла, диде. Иннаху хувал гафурур рахим. Аллаһ Тааля хакыйкатьтә гафу кылучы, рәхмәт ияседер, диде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, тормышта төрле хәлләр була. Кешеләр белгенлеккә төшергә мөмкин. Кешеләр үз-үзенә китеп, депрессиягә бирелеп, менә бигрәк тә шушындый салкын көннәрдә, бигрәк тә һава торышы да үзгәреп торган вакытта, кешеләрнең настроениеләре үзгәреп торган вакытта, кешеләр хәтта үзе белмәгәннән гөнаһ кылган вакытта үз-үзләрен ашап, эчтән кая барырга белмичә, өммәтен өзеп, әле берәр хата кылсалар, инде Аллаһ мине гафу итмәс инде. Кай вакытта кешеләрне намазга чакырган вакытта алар әйтәләр: миннән булмый инде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы аят белән безгә әйтә: һәр бер кешегә тәүбә ишеге үлем килгәнчегә кадәр, ягъни җаныбыз бугазга терәлгәнчегә кадәр ачык, диде. Һәм кояш мәгъриб чыкканча, мәгърибтән чыкканча кадәр тәүбә ишекләре ачык. Өммәтегезне бер кайчан да өзмәгез, диде. Иннаху яйәсу мин раухиллаһи иллал каумул кафирун, диде Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Аллаһның рәхмәтеннән өммәтен өзүчеләр алар кафирләр генә, ди. Имансыз бәндәләр генә Аллаһның рәхмәтеннән өммәтен өзүчеләр. Без бит мөминнәр җәмәгать, ат ни кадәр әйбәт булса да барыбер ул нишли? Барыбер ул егылырга мөмкин. Ат ни кадәр әйбәт булса да. Шуңа күрә кеше ни кадәр изгелек кылса да, ни кадәр игелекле кеше булса да, барыбер хаталанырга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: бер кайчан да Аллаһның рәхмәтеннән өммәтегезне өзмәгез, белегез, Аллаһ Тәгалә һәр вакытта, төннең һәр сәгатендә, көннең һәр минутында сезнең тәүбәләрегезне көтеп кенә тора. Әгәр дә без дөньяда булган бөтен байлыкны безгә кулга бирсәләр бүгенге көндә, ничек шатланыр идек? Менә без ул байлык булды, көннәрдән бер көнне ул югалды. Көннәрдән бер көнне ул байлык кире кайтты. Шатлык нинди була? Менә дөньяда шундый шатлык. Ә Аллаһ Субханаһу ва Тааля тәүбә кылучының тәүбәсенә тагын да зуррак шатлыгы икән. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, иң беренче чиратта Аллаһның рәхмәтеннән өметеңне өзмә. Һәр вакытта да тәүбә истигъфарда бул. Ибраһим әл-Әдхамның турында без сезгә сөйләгән идек, аның кайбер риваятларын, сүзләрен. Бүген мин сезгә тагын бер аның матур насихатларын җиткерәсем килә. Бер гөнаһлы бик каты гөнаһка баткан, изгелек дигән нәрсәне белмәгән разбойник, кешеләрне талаган, зина кылган, бер вакыт сахрада югалып кала, кая барырга белмичә. Һәм күрә ерак түгел бер кечкенә генә хәймә, ягъни палатка. Шунда кереп, бәлки су табырмын, берәр ризык табырмын әле дип кергәч, таба анда Ибраһим әл-Әдхамны. Ибраһим әл-Әдхам Аллаһның рәхмәте белән шушы җирләрдә сәфәр кыла торган булган. Мәккәгә барган вакытта хаҗга җәмәгать 14 ел хаҗга барды дип әйткән идек. Һәр адым саен ике рәкәгать намаз укыды. Менә шушы Ибраһим әл-Әдхам очрады бу кешегә. Һәм әйтә, Бу кеше Ибраһим әл-Әдхамга әйтә, мин зур гөнаһлы зат инде, миңа тәүбә юктыр инде. Ибраһим әл-Әдхам шушы аятны укый аңа. Мин сезгә укыган. Аллаһның рәхмәтеннән өметеңне өзмә. Ләкин бу нәрсә ди, карагыз. Миңа гөнаһ рөхсәт бармы берәр гөнаһ кылырга ди, берәр гөнаһ кылырга рөхсәт бармы ди барыбер ди. Миңа рөхсәт бир ди гөнаһ кылырга. Берәр хәзрәткә килегез, гөнаһ кылырга ярыймы дип, берәр гөнаһ рөхсәт бир әле дип. Беребез дә андый рөхсәт бирә алмый. Шулай бит инде. Ибраһим әл-Әдхам да рөхсәт бирә алмый. Зур галим. Һәм әйтә, гөнаһ кыласың килсә, мин сиңа алты шарт куям, диде. Шушы шартың берсен булса да үти алсаң, теләсә нишлә, ди. Ярар, теге шатланып җибәрә бит инде, шу алты шартның берсе булса да эләгер инде бәлки дип. Шатлана. Һәм инде Ибраһим әл-Әдхам саный башлый. Гөнаһ кыласың килсә, ди. Игътибар белән тыңлагыз. Гөнаһ кыласың килсә, тап шундый урын, Аллаһ сине күрмәсен, ди. Әйтегез әле, бармы икән шундый урын? Аллаһ күрмәгән урын. Мәгриб вә мәшрик. Космос, галактикалар, җиде кат күк һәм җиде кат җир барысын да кем барлыкка китергән? Аллаһ. Хәтта мөхтәрәм җәмәгать кап-караңгы төндә Кап-кара таш астында кап-кара кырмысканы Аллаһ Тәгалә күрә һәм аның аяк тавышын ишетә. Аллаһ Тәгаләдән качып булмый ди. Бу шарт миңа туры килми. Икенчесен әйт әйдә ди. Шунда Ибраһим әл-Әдхам әйтә, икенчесе сиңа түбәндәге шарт. Гөнаһ кыласың килсә, Аллаһның ризыгын ашама ди. Тап шундый урын Аллаһның ризыгы булмаган урын ди. Шундый урын бар микән, җәмәгать? Бер урын. Аллаһның ризыгы булмаган урын. Ипи дә, суы да, һавасы да, һава үзенә күрә бер ризык. Кая бар Аллаһның ризыгы булмаган урын? Көн саен ашыйбыз Аллаһның ризыгын. Ашагач барып гөнаһ кылабыз. Көн саен Аллаһның ризыгын ашаганда бисмилла әйтү юк. Әлхәмдулилла дип әйтү юк. Әле Аллаһның ризыгы белән бергә харам ризыкны да ашыйлар. Бу ризыкны ашаганда, бу ризык минеке, мин үстердем, мин бәрәңгене үстердем, мин тырыштым дип тәкәбберләнеп әйтәләр. Әйе, әлбәттә, син орлыгын салгансың. Орлыгын син салдың. Ә кем үстереп бирде сиңа аны? Аллаһ Тәгалә яңгырлар яудырмаса, үсер микән ризык? 2010 елны искә төшерегез. Корылык. Җир йөзен, менә Татарстанда гына күпме җирләрне казып чыгарганнар, су юк. Пожарлар булган. Бик нык кырлык вакытны хәтерлисездер. Аллаһ Субхана ва Тәгалә бу кырлыкны безгә биргән сынау өчен. Кайбер мәчетләргә барасың, авылларга вагаз белән чыгасың. Кайвакытта шундый вакыйгалар була кешенең тормышларында, авылдагы булган кешеләрнең тормышларында. Мәчеткә ничек килгәннәре турында сөйлиләр. Берсенең Ничек итеп мәчеткә килгәне турында әйтәсе килә. Шушы кырлык вакытында мәчеткә килгән бу. Хәзрәт, бәрәңгебез юк, игеннәр юк, бу ел ач калырбыз инде, бер дога кылсаң иде, ди. Моңа кадәр алар килмәделәр мәчеткә. Мәчет салынганга инде 15-20 ел. 15-20 ел үтте мәчетнең салынганына. Уйлап карагыз, 15-20 ел буе мәзин кычкырды, "Хайя аля-сала, хайя аля-фалах" дип. Намазга ашыгыгыз, котылуга ашыгыгыз. Хоть берсе килеп, шушы мәзиннең әйткән азанына җавап бирүче булсын. Хоть берсе. Бәрәңгесен казыдылар, утырттылар, дөньясын кудылар, мәзинне ишетмәделәр, мәчетнең манарасын күрмәгәнгә салыштылар. Аллаһ Тәгалә бераз генә авыру, авырту, авыру, бераз генә сынау җибәргәннән соң кычкыра башлыйбыз, Аллаһ коткар дип. Исра сүрәсендә Аллаһ Тәгалә бик матур мисал китерә безгә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә күрсәтә имансыз һәм шөкерсез бәндәләрнең хәлен. Алар ди диңгез уртасында барган вакытта нәрсә башлана? Шторм, шулай бит, селкетә башлый бөтенесен. Болар бөтенесе кул күтәреп, Я Раббыбыз, коткар дип кычкыралар, шулай бит. Самолетта күз алдына китерегез. Иң имансыз кеше дә Аллаһ дип кычкыра башлый шунда. Монда да Аллаһ Тәгалә карапта булган кешеләр мисалында китерә безгә. Аллаһ дип кычкыра башлыйлар, коткар дип кычкыра башлыйлар. Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларны ярга чыгарабыз, коткарабыз, чөнки алар ихлас күңелдән сорадылар. Әмма ярга чыккач ук Аллаһны оныталар ди. Кем коткарды дигәч, әй! Шунда самолетның двигателе әзрәк неисправный булган, шуңадыр инде, Аллаһ тут ни при чем. Әйе, корабыбыз әйбәт булган, Титаник кебек, шуңа батмаган ул. Титаникны бит төзегәндә әйтәләр, шундый риваять бар дип. Никакой бог его не потопит дип язганнар бит. Шуңа сылтыйлар. Материаль якларга, ягъни дөньяви менә шушы вакыйгаларга гына, матди әйберләргә генә сылтыйлар, әмма ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Әллә алар уйлыйлармы, иртәгә тагын диңгезгә чыкмаслар дип? Әллә без уйлыйбызмы, иртәгә тагын самолетка утырмабыз дип? Кая гарантия анда? Аллаһ сине бүген коткарды. Ләкин син аның шушы биргән ризыгына, биргән тормышына шөкер юк. Вәлә ин шәкәртум ла азиданнакум вәлә ин кафартум инна азаби ләшәдид. Шөкер кылсагыз, арттырып бирермен. Күп итеп арттырып бирермен, ди. Әгәр дә көферлек кылсагыз, газабым бик каты, ди Аллаһ Тәгалә. Кай вакытта без сизәбез кешеләрнең больницаларга эләккәннән соң хәзрәтне чакыралар, өшкер әле, дога кыл әле дип. Киләбез, өшкерәбез, дога кылабыз. Терелеп тә китә, әлхәмдүлилләһ, операциясе әйбәт үтә. Терелүгә мулла да, Алла да кирәкми. Шампанский кирәк. Шунда шампанский эчеп яталар. Докторга рәхмәт дип. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен оныталар. Аллаһ коткарганын оныталар. Монда бу аят белән әгәр дә без нигезләнеп сөйли башласак, иртәгә дә син ул больничный койкага яңадан кайтуың бар бит. Анда инде доктор булышмаска мөмкин. Хәтта бөтен докторлар операция ясаучы, без булдыра алганны эшлибез, калганы Аллаһтан инде дип әйтәләр. Әлхәмдүлилләһ, безнең докторларыбыз иманлы, Аллаһка Тәгаләгә тәвәккәл кылып эшлиләр. Әмма кайбер шушындый, хәтта үзене мөселман дип санаган кешеләрнең шушындый гамәлләре гаҗәеп җәмәгать. Ибраһим Әл-Әдхәм шушы икенче шартны әйткәннән соң булдыра алмыйм дигәч инде, әйдә өченче шартны әйтәм ди. Өченче шарт тагын да кызык. Гөнаһ кыласың килсә, Аллаһның җирендә яшәмә ди. Башка җир шары тап. Ну, Аллаһныкы булмасын ул. Кая бар микән тагын Аллаһ Тәгаләне булмаган җир? Аллаһ Тәгаләнеке булмаган җир кая бар тагын? Хәзер әйтәләр инде бездә җир теге конец света булса Марска китәбез яшәргә дип. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәләкум фил арди мустақарр ва матаун иля хин." Кыямәт көненә кадәр җир йөзендә яшәрсез, бернинди Марска бармыйсыз ди. Бу Коръән аяты. Шушы җирдән яратылдыгыз, шушы җирдән яңадан торгызылачаксыз, шушы җирдә яңадан Аллаһ Тәгалә сезне кыямәт көнендә кубартыр һәм сорау алыр дигән. Никакой Марс, Никакой Юпитер, җәмәгать. Анда башка мәхлукатлар яши. Без җир йөзендә Аллаһ Тәгалә адәм балаларына җир йөзен биргән. Әгәр дә мәсәлән Аллаһ Тәгалә шушы җирне безгә биргән икән, безне бу дөньяда кунак итеп җибәргән икән, без бу дөньяда кунаклар җәмәгать. Бер ишектән кердек, кердек тә икенчесеннән чыгып киттек. Ике көнлек дөньяда ике көнлек кунак. Менә әгәр дә безгә кунак килсә, бездә татарлар да әйтәләр, кунак булсаң, тыйнак бул дип. Әгәр дә кунак тыйнаклыгын югалтса, нәрсә була? Ә? Әгәр дә ул сезнең савыт-сабаларыгызны вата башласа, әгәр дә ул өйдә хатыныгызны, балаларыгызны кыйный башласа, теләгәнен ашап, теләгәнен эчеп, теләсә йоклый, теләсә йөри, андый кунак, кунакка кем түзә, җәмәгать? Минем шик, шигем юк, бөтенегез дә куып чыгарырсыз аны. Ә без көн саен шундый Аллаһның җирендә. Аллаһ Тәгалә җир йөзендә үзенең җире бит, аныкы бит инде ул. Үзенең кануннарын куйган, свои законы биргән менә. Менә шушы канун җир йөзендә эшләмәсә, без канунга каршы барсак, канун безгә каршы барачак. Зина кылдың икән, Пәйгамбәребез әйтте, дәвала алмаслык дәрәҗәдә авырулар булыр диде. Аракы эчтең икән, сәламәтлегең югалачак, гаиләң югалачак, эшең югалачак, тормышың бетәчәк. Акылың юк. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә нәрсә әмер итте, ул безгә файдага. Нәрсәне Аллаһ Тәгалә безгә тыйды, ул безгә Шулай ук файдага. Зарарлы Аллаһ Тәгалә зарарны безгә беркайчан да әмер итмәячәк. Аллаһ Тәгалә безгә фәкать файданы гына әмер итәчәк. Ну, ничек инде хәзрәт ди, ну, яңа елда да ярамый что ли инде хәзер. Юбилейда да ярамый что ли. Аллаһ Тәгалә ярамый дигәч ярамый инде, ул аның кануны шундый җир йөзендә. Кешегә менә инструкция дип сөйләшкән идек сезнең белән. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәнең инструкциясен биргән, шулай бит? Менә шушы микрофонның да инструкциясе бар. Әгәр дә без аның инструкциясен дөрес итеп кулланмасак, инструкциясе буенча кулланмасак, ул яначак, озакка безгә түзмәячәк. Нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә безгә инструкция биргән Коръәни Кәрим. Һәм әйткән, менә шулай яшәсәгез бәхетле буласыз, менә шулай яшәсәгез бәхетсез буласыз дип. Шуңа күрә җир йөзе ул Аллаһ Тәгаләнеке. Һәм без шушы җир йөзендә кунаклар, ә кунак булганда үзебезне ничек тотарга тиеш? Менә шушы Ибраһим әләтхәмнең тагын тормышында булган хәл. Ул үзенә кол сатып ала, кол. Һәм сорый шушы колдан. Нәрсә ашарга теләр идең? Нәрсә бирәсең, шуны ашыйм ди. Кайда җокларга теләр идең? Кая җоклатасың, шунда җоклыйм. Нәрсә киенергә теләр идең? Нәрсә киендерәсең, шуны киермен, диде. Шунда кулын күтәреп Ибраһим әләтхәм Аллаһ Тәгаләгә әйтә икән, Я Раббым, бөтен коллар да шул кол кебек булса иде, дип. Ягъни, биргәнгә риза булып яшәсәләр иде. Кызганычка каршы, без биргәнгә риза түгел, һаман зарланабыз, һаман зарланабыз, һаман җитми. Кризис дип әйтәбез. Әнә, авылдагы кешегә кризис сизелми. Аның печәне бар, сыеры ашый, нәрсә тагын кирәк аңа? Чөнки шөкер итәргә өйрәнергә кирәк. Ә кемнең байлыгы күп, кемнең миллиардлаган акчалары, ул югалса, аның өчен кризис инде, әлбәттә. Ярлы кешеләр бәхетле алар шундый вакытта. Бер нәрсә югалтмадым, рәхәтләнеп яшим дип әйтә ул. Ә байлар кайгырган хәлдә. Шунда Ибраһим әләтхәм дәвам итеп әйтә, инде шушы шартын да үти алмагач, киләсе шартын әйтә. Әгәр дә гөнаһ кыласың килсә, үлемнән качып кара, диде. Кайсыбыз үлемнән качып калганы бар? Менә әби бабайлар, патшалар, тагын, тагын, тагын әллә кем. Күпме кешеләр уйлаган, әле мин әле үлмәмен дип. 80% безнең зиратыбыз тулган яшьләр белән. Менә татар яшь, э, татар зиратына барган идек. Үзегез күргәнсездер инде, күп кеше барган анда. Күргәнсездер, 80% анда яшьләр ята. Һәрберсе уйлаган, иртәгә тәүбә кылам, иртәгә мәчеткә киләм, иртәгә төзәләм, хәзергә дөньяны куырга кирәк. Түгелме? Шулай бит инде, җәмәгать. Һәрбер яшь менә шайтанның бүгенге көндә аның өстенлеге нәрсәдә? Кешеләрне алдый алды. Нәрсә белән? Зур өмет баглау менә бу дөньяга. Кеше барып зиратка барса да, әй, миңа әле ул килмәс, дип шундый уй кертте шайтан кешегә. Киресенчә, без анда барган вакытта фикерләргә тиеш. Иртәгә дә мин шушында киләм. Аллаһ Тәгалә әйтте, "Куллу нафсин заикатул маут." Һәрбер җан иясе үлемне татыячак. Вә иннәмә туваффауна уҗуракум яумәл кыямә. Һәм кыямәт көнендә тулысынча үзегезнең әҗерләрегезне алырсыз. Фәмән зухзиха анин нари вә удхиләл җәннәтә факад фаз. Кем инде җәһәннәмнән котыла алды, җәннәткә керде, ул уңышка ирешәчәк, ул уңышлы булды. Вә мәл хаятуд дөнья илля матаул гурур. Бу дөнья алдан Чыннан да монда бик хикмәтле сүзләр, җәмәгать. Инде әйтеп китәсем килә, бу кеше карый да карый, дүрт шарт берсендә дә үти алмый икән. Әйдә, соңгысын әйт. Соңгы икесе кала. Мөнкәр белән нәкир. Мөнкәр белән нәкир. Сиңа сорау бирә башлагач, сорау алу бар бит әле кабердә. Мин сезнең сорауларыгызга җавап бирергә җыенмыйм дигәндә, җавап бирмә ди. Алар бит миннән сорап тормыйлар ди. Бирмим икән, башыма сугалар. Бирәм икән, әлхәмдүлилләһ. Менә монысын да эшли алмыйбыз бит. Без шикле, безнең менә шушы ирегебез безнең шикле җәмәгать. Үлемнән кача алмыйбыз. Хәтта менә Муса галәйһиссәлам вакытында, Муса галәйһиссәлам булган хәл, Газраил галәйһиссәлам Муса галәйһиссәламның җанын алам дигән вакытта, Муса галәйһиссәлам әйтә, җан алырга килдеңме? Әйе, ди. Муса галәйһиссәлам тотты да Газраилнең ике күзен чыгарды да куйды. Теге күзсез Аллаһ каршына бара, Я Раббым, Мусага килгән идем җанын алырга, ул күземне чыгарды, ди. Аллаһ Тәгалә күзен кире кайтара да, бар җәннәттәге ризыкны күрсәт аңа һәм әйт, менә теге сыерга сыйпап, күпме кулында җон кала, 60 мы, 70 мы, шул кадәр яшь яши ала ул, ди тагын. Тәкъдим ит, ди. Шунда Газраил алейхиссәлам әйтә, ә ул минем күзем тагын чыгармыймы соң, ди. Куркып китә. Шуннан соң Муса алейхиссәлам янына кире төшкәч, әйтә, Аллаһ Тәгалә әмер итте, ди. Менә сыерның өстеннән сыйпа, ди. Муса алейхиссәлам бик каты кеше була ул, көчле кеше була. Яһүдләр белән көчле булырга кирәк инде. Менә сыйпагач, ничә җөн кала, шул кадәр яшәрсең, ди. Менә 60-70 ярар ел. Аннары тагын ди нәрсә була ди Муса алейхиссалам. Аннары тагын үлем, алайса тагын үләсе бар икән, хәзер җанымны ал дип әйтә. Һәм инде Азраил алейхиссалам аның җанын җиңеллек белән ала. Пәйгамбәребез дә, башка пәйгамбәрләр дә, әүлиялар да берсе дә үлемнән кача алмады. Без дә кача алмабыз, җәмәгать. Һәрберсенең үз вакыты белән килә. Үлем үз вакытында килә, арттан да, алдан да килми. Үз вакытында килә, бер кичектермичә. Һәм соңгысы, Ибраһим әл-Әдһәм әйтә, монысын да булдыра алмагач инде, сине, ди, фәрештәләр җәһәннәмгә алып барган вакытта, җәһәннәмгә ташлыйм дигән вакытта, җәһәннәмгә бармыйм диген дә, борыл да җәннәткә таба бар, ди. Мине бит беркем тыңлап тормаячак, хәзрәт, ди. Ну, башка синең котылу чараң бармы, ди. Есть другой выход. Юк, ди, алайса гөнаһ кылма, ди. Будь добр, не греши инде. Менә шушы әйберне искә тотыгыз, җәмәгать. Менә шушы кеше Ибраһим әл-Әдхам янында күз яшьләре белән җылап, үзенең никадәр зур хата ясаганын аңлый һәм тәүбә кылып, зур галим, әүлия кешегә әйләнә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Инде әйтергә кирәк, бер галимнең сүзен китерәсем килә. Аллаһ Тәгалә кешегә дүрт бүләк бирде, ди. Беренчесе, тәкъдиргә ризалашып яшәргә өйрәнсәгез, ярты проблемагыз чишеләчәк, ди. Тәкъдирне үзгәртеп булмый бит. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ миңа шуны биргән, ризалашып яшә, ярты проблемаларың чишелә. Бу Аллаһтан килә бөтен нәрсә, синнән түгел. Икенчесе, ди, зикерне биргән Аллаһ Тәгалә, күңелеңне тынычландыр зикер белән. Бу бүләк Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Өченче бүләк Аллаһ Тәгалә безгә бирә сабыр кылырга өйрәнергә. Сабыр булыгыз, ди. Һәм ышанмассыз, дүртенчесе, ул да булса онытучанлык. Әгәр дә кеше һәрвакытта истә тотып торса, авыр булган тормыштагы авыр хәлләрне, атасын, анасын озаткан вакытларны, баласы авырган вакытта һәм башка-башка төрле хәлләр, менә тормышта нинди авыр хәлләр бар, әгәр дә кеше шуны һаман даими рәвештә истә тотып яшәсә, авыр булыр иде. Аллаһ Тәгалә шуны онытырга кешегә шул бүләкне биргән, онытучанлык. Шуңа күрә кешенең исеме дә инсан, онытучан. Менә шушы нәрсәләрне без истә тотсак иде. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгән вәгазьләр белән вәгазьләнеп, гөнаһларыбызны пакъласа иде. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ.